Хайырлы ирте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов. Куркынычсыз һәм уңайлы яңа мәктәп автобусларының төп өстенлекләре шунда. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов районнар вәкилләренә яңа автобус ачкычларын тапшырды. 70 автобус республиканың барлык районнарына диярлек җибәрелде. Федераль бюджеттан барлыгы 120 автобус сатып алынган. Моңа 300 миллион сум акча тотылган. Транспорт, видео күзәтү һәм глана спутник навигациясе системасы белән җиһазландырылган. Добрый день, уважаемые коллеги. Как было уже сказано, качество образования в сельской местности, обеспечение транспортной безопасности, подвоз детей – это одна из основных задач органов государственной и муниципальной власти. Bugün bizden 28 munisipal rayon biremlik hem Kozan şehri ala bu avtobuslarını. Bu elbette bir zor şartlık. Bilgenik işe hemen alganda bu yılda 120 avtobus bulaşak Respublika'ya. Barlığı 295 milyon sum karalgan. Bu federal bücret hesabına şene. Alın avtobuslar hemen alganda Respublika her vakit mene bu avtobuslar yaڭartıp tıra, özgertip tıra, yaڭa marşrutlar açılıp tıra, çünkü yollar bit kirek. Бу көннәрдә Казанда хәзерге Россиянең фән мәгариф киңлегендә традицион диннәр теологиясе халыкара фәнни гамәли конференциясе уза. Фәнни җыелыш 5-нче Бөтен Россия фәнни гамәли конференциясе кысаларында үткәрелә. Әлеге чара ковидка каршы саклык чараларын күреп оештырыла. Конференциядә күрсәтелгән темалар турында алдагы язмада. Пандемияны исәпкә алып, конференцияда урынга килеп тә читтән торып та катнашу мөмкинлеге бар иде. Катнаш форматта узган конференцияда Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы министрлыклары, ведомство вәкилләре, Россиянең теология укыту юнәлешен тормышка ашыручы, шул исәптән ислам дини югары уку йортларының 10ннан артык ректоры һәм башка вәкилләре катнашты. Теология ул бүгенге көндә дини белем һәм шул ук вакытта дәүләт дипломы бирә торган белгечлек. Һәм шуңа күрә әлбәттә ислам теологиясы турында сүз алып барганда без беренче чиратта инде дини белемле һәм шул ук вакытта инде дөньяви диплом белән безнең җәмгыятьнең төрле өлкәләрендә эшли алырлык кешеләр чыгарга тиешбез. Конференция кысаларында төп эш юнәлешләре илнең рухи иминлеге, дин-ара татулык, дәүләт һәм дин арасындагы багланышлар, фәнни педагогик һәм дини берләшмәләрнең үзара хезмәттәшлеге. Ассоциация на сегодня объединяет 70 ведущих университетов России духовных школ. Ассоциация Россиянең 70 әйдәп баручы университетын һәм рухи мәктәпләрен берләштерә. Шул исәптән Россия Ислам институтында ел сайын Татарстан Республикасы өчен шундый әһәмиятле һәм саллы чара 3нче тапкыр уздырыла. Безнең форум елдан-ел баетыла, тулырак, кызыклырак оештырыла. Экспертлар арасында Дагыстан, Чечня, Ислам институтлары мөгаллимнәре дә бар иде. Мөфти Камил хәзрәт Самигуллин әлеге конференцияның ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы алдыннан узуын ассызыклады. Татарстанда шундый чараның узуы безне сөендерә, чөнки Татарстан ул бөтен Россия, хәтта Россиягә дә түгел, бөтен дөньяга үрнәк булып тора. Конференцияның төп оештыручысы булып фәнни белем бирү теология ассоциациясе тора. Оештыручылар статусында конференцияны Россия Ислам институты, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте, Рус православие чиркәүнең Казан епархиясе, Казан православ рухи семинариясе ислам мәдәнияты, фән һәм мәгарифкә ярдәм фонды ярдәме белән уздырыла. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Татарстан журналистлар берлегендә йөрәктән йөрәккә дип аталган музыкаль әдәби чара үткәрелде. Ветеран журналистларга булган хөрмәт бәйрәме ничек узганын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Ветераннарга һәр даим хәер хаклы журналистлар берлегендә узган чараны Васил Гарифуллин ачып җибәрде. Октябрь ае бит инде ул өлкәннәр көне бәйрәм ителә торган ай, шуңа күрә без аны бер генә көндә инде билгеләмибез. Журналистлар берлеге аны декада итеп уздыра. Октябрь аенда төрле чаралар, ветераннар белән очрашулар, аларга инде бер кадәр күчтәнәчләр өләшү әйме. Аннары мөмкин булган очракта ул ел буе дәвам итә торган чара, төрле шифаханәләргә, санаторийларга путевкалар биреп, аларның сәламәтлеген ныгыту, бу шулай журналистлар берлегенең бер эш юнәлеше. Бүген инде безнең чара йөрәктән йөрәккә дип атала. Беренчедән без шы арада юбилейларын бәйрәм итә торган ветераннарны тәбриклибез. Иң әүвәл сәхнә түренә 95 яшьлек юбилеен билгеләп үткән сугыш ветераны Александр Малов чакырылды. Аңа журналистлар берлегенең истәлекле бүләкләре тапшырылды.
Олыласаң олыны, олыларлар үзеңне ди татар халык мәкале. Күптән түгел 60 яшь тулган журналистлар остазы үзе дә юбилей елы булган башка каләм әһелләре дә шәхси бәйрәмнәре белән тәбрик ителде. Фурсаттан файдаланып, шулай ук тагын бер юбилейны үзебезнең остазыбыз журналистика факультетында безгә телевидение нигезләрен, хәбәри жанрларны һәм башкасын укыткан Васил Захитович Гарифуллинны ихлас күңелдән тәбрик итәсем килә. Йөрәктән йөрәккә җырлар гына түгел, журналистларның яңа гимны да яңгырады. Әлеге җырның сүзләрен заманында журналист Касыйм Тәһәү иҗат иткән. Ә киенең беренче вариантын Рөстәм Яхин язса, заманчасы Мирсәет Соңгатуллинныкы. Шул 68 елдан бирле, шул чордан бирле шушы җыр җырланмаган. Җырланмаган һәм ул вакытта ничә җырламаганнардыр аны. Рөстәм абый бөрдә яхшы гына язган инде ул патриотический мотор итеп теге җырын язган инде, патриотик җыр булган. Ә без инде аны истирадага менә шул журналистның үзенең йөзен күрсәтәсе килде, чөнки журналист ул шундый җитез кеше һәм җырданың шундый булырга тиеш дип уйладым инде. Бик четерекле чорда эшләп мәйдан тоткан каләм ияләрен берни белән дә шаккаттырып булмый. Әмма чыгыш ясаучыларның җырлары беркемне дә битараф калдырмады. Юкка гына йөрәктән чыккан, йөрәккә керә димиләр шул. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Бүген Арсений Маркеловның авыру тарихына тукталырбыз. 4 айлык сабыйның ишәгендә проблемалар бар. Дәвалау өчен 750 мең сумнан артык акча кирәк. Растем, Арсюш, давай, старайся, малыш. 4 айлык Арсений Маркеловка табиблар куркыныч диагноз куйган. Сабыйда кыска ишәк синдромы ачыкланган. Авырлыклар туганчы ук булган. 7 айлык йөклелек чагында балада перитонит табыла. На 35-й неделе, Миңа баланы ашыгыч операция ясап тудырырга туры килде. Аның үле килеш тууы куркынычы да булды. Табиблар тырышлыгы белән исән калды. Туган көнендә дә Арсенийга катлаулы операция ясыйлар. Ялкынсынган ишәкнең берилешен кисеп алалар. Хәзер организмы азыкны эшкәртергә сәләтле түгел. Я его видел. Мин аны әнисеннән алдарак реанимациядә күрдем. Аның бик кечкенә булуына игътибар иттем. Бармаклары да кечкенә генә иде. Хәзер бераз үстеләр. Ул матур итеп елмая. Киләсе бер 3 ел эчендә Арсенийга гадәти ризыклар белән тукланырга ярамый. Кирәкле витаминнарны веналар аша кадап бирәләр. Малайны махсус туклану белән тәэмин итәргә кирәк. Ребенок не будет достаточно. Бала авырлык белән үсә. Мондый балаларның бик азы исән кала. Вакытында дөрес итеп тукландырырга кирәк. Баланың тиешенчә үсүе өчен махсус витаминнар белән тукландырып туру зарур. Арсенийга иркенләп үсү өчен 750 мең сумнан артык акча кирәк. Гаиләнең бу кадәр акчасы юк. Без балага сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзен язып SMS җибәрү дә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлешкәртергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Валентина Васильева, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. 22-нче, 23-нче һәм 24-нче октябрь көннәрендә Кореев театры 34-нче сезонның 2-нче премьерасын Сөннәтче бабай спектаклен тәкъдим итә. Премьера уңаеннан матбугат конференциясе оештырылды. Гаяз Исхакыйдан соң узган бер гасыр эчендә ни дәрәҗәдә үзгәрешләр кичерелгән. Спектакль әнә шул хакта уйланырга чакыра. Спектакльдә хәзерге көндә дә актуаль темалар күтәрелә. Катнаш гаиләләр мәсьәләсе, җәмгыятьтә хатын-кызларның тоткан урыны, җәмгыятьтә хатын кызларга карата яшәгән стереотиплар ди театрның баш режиссеры Ренат Әюпов. Төп рольләрдә Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләк лауреаты Әсһәр Шакиров һәм Татарстан Республикасының халык артисты Илфат Камалиев. Уңайсызлык тудыра в кавычках моментларны музыкаль. Безнең әле процесс бара по драматургия туплау процессы хәзерге көнгә кадәр нокта куелып бетмәгән. Нокта куелып бетмәгән, чөнки 5 әсәр, аларны бер-берсе белән бәйләү, Сөннәтче бабай Корбан кылый аркылы ул бик авыр әйбер. Һәм ул артистларга да бик шундый зур теге экзамен.
Раил Садриевка 55 яш. Ул 1966 елның 14 октябрендә Татарстанның Буа районы Адав-Толымбай авылында туган. Казан дәүләт университетының тарих факультетын тәмамлаган. Күп кырлы шәхес, артист, режиссер, пиар остасы, Буа дәүләт драма театрының сәнгать җитәкчесе директоры, Татарстан Республикасының халык артисты, Дамир Сиражиев премиясе лауреаты. Туган көне уңайыннан Татарстан дәүләт филармониясенең концертлар залында үзенең юбилей кичәсен билгеләп үтте. Бәйрәм тамашасында безнең иҗат төркеме дә катнашты. Мен бу шигырьләр укыйм, мәзәк тәсим шунда ул шуңа куркудан арындырыр өчен. Өмет белән, оптимизм белән сугарылган булыр тиеш һәрбер нәрсә. Чөнки өмет шуны яшәп торган бер өмет. Өметсез шайтан гына була. Алай барса әйбәт булачак. Хәзер көн кадагындагы актуаль тема турында. Волонтерлар 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә QR-кодлар алуда ярдәм итә. Татарстанда халыкка ярдәм күрсәтү өчен федераль кайнар линия эше яңартылды. Телефон номеры экранда күрсәтелгән. Мохтаҗ кешеләр шунда шалтырата ала, оператор ОНФ помощь системасына гариза җибәрә. Гаризалар төбәкләр штабларына таратыла. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, без бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.